Хәтердән уела күп нәрсә, онытыла иң гүзәл язмышлар, онытылмый үзенең иңендә ил данын күтәргән язмышлар. Вакытлар үтүгә сүрелеп, сүнәләр иң якты балкышлар, сүнмиләр яктылык сибәләр, көрәштә кабынган язмышлар. Бу елларны ничек онытасың, ил язмышы кылыч йөзендә, ир-егетләр китте яу кырына, алып качты күзендә. Илләр типте кырлар елап калды, шаулап калды игенегин. Басу капкасы чаклы озата барды, яшы карты барысы өзелеп. Авылдан бик ерак иде диләр, фронт сызыгы комсыз сугышны, алай икән нигәсен сугышны, уйласаң да кысыла сулышлар. Эх, апалар, сугыш елларында тинкегезгә тиде авырлык. Заман авырлыгын күтәрергә, зур кайгылар баштан үткәрергә, кайдан тылсымлы көч таптыгыз да? Кайдан алдыгыз сез сабырлык? Сезнең сабырлыкка, батырлыкка мәңге-мәңге хәйран калырлык. Булыр икән кешеләрнең анадан туган көне, җиңү көне бу дөньяның яңадан туган көне. Җиңү көне иң зур бәйрәм, тукталышы тынган көн, сабый балы саф күзләрем карда түгел бишегендә янган көн. Җиңү килде җирне нурга күмеп, шатлык белән күзне чылатып, килде ул кыңгыры күкрәкләргә орден медальләрне чыңлатып. Чыңлагыз медальләр, чыңлагыз! Җирдәге башаклар җыры бу, хәерле иртә дип уяткан, башкалар куран тышыңы бу. Юлларда булыгыз медальләр, аяклар талсадан тырмагыз, мендәгә күчмәгез медальләр, йөрәкләр катында чыңлагыз. Картаймагыз, сез тырмаш җаннар, сезгә тиеш әле бик күп назлар, сезгә тиеш әле бик күп язлар. Картаймагыз әле ветераннар. Отсын өчен туган илнең һәр тагын матур булып, үсәрбез көрәшче булып, үсәрбез батыр булып. Туган ил мими булса, ул чәчәкләр үсәрләр, бакчаларда алмалар кызарышып пешәрләр. Шундый матур илебезне саклаучылар булырбыз.